Исәнмесез, сез татарлар тапшыруын карыйсыз. Безнең программа төрле ил төбәкләрдә гомер итүче милләттәшләребезне берләштерә. Бүген безнең программада Шәхесләр сәхифәсендә Айдар Хафизов. Гел театрда бит. Көн сайын сиңа рольләр биреп тормыйлар. Ул мөмкин әйбер түгел. Но кеше үзенә эш табырга тиеш. Ульяновскида ислам мәдәнияте күргәзмәсе. Яшьләребезгә җиткерәк күрсәтергә, аңлатырга. Шул нәрсәдән, чтобы аңласыннар, без нинди булган халык, нинди халык икән, нинди кеше икәнлегебезне аңлар, нинди без милләт икәнлегебезне горурланыр өчен. Буыннар чылбыры өзелми. Башкортстаннан Миләүшә Латыйпова. 10 ел дәвамында эшләп килүче Идел инструменталь ансамбль репертуарында 50-дән артык җыр санала. Алар арасында татар халык җырлары гына түгел, эстрада композицияләре да бар. Дөнья күләм популяр җырлар татарча яңгырый. Бу яңа формат без ышанабыз, безнең яшьләргә ул ошар. Һәм инде күрәсез, без башка җирдә үткәрсәбез, шундый яңа обстановкада. Тырышып хезмәт итмәсәң, теләсә кайсы талантны да юкка чыгарырга була. Шуңадыр бәлки татар милләтендә талантлы шәхесләр аеруча күп. Табигатьтән бирелгән сәләтне алар җиң сызганып, фидакарларча хезмәт итеп үстерә. Галиәскәр Камал театры артисты Айдар Хафизов та шундыйларның берсе. Кечкенәдән үк хезмәт белән тәрбияләнгән һәм гомере буе яраткан һөнәренә тугры булып яшәгән ул. Шәхесләр сәхифәсендә Татарстан Республикасының халык артисты Айдар Садри улы Хафизов. Кечкенәдән шулай үслегән, күрәсең, мин бик эзләнүчән кеше. Шул балачактан тәрбиядән килә инде. Үзеңә ничек син юл аласың, ничек итәсең, шулай килә инде. Мин нәрсәгә тотынсам да, кечкенә генә роль булсынмы, зур роль булсынмы, мин аңа нинди тәҗрибәм булса да, җаваплылык хисе. Җаваплылык хисе. Син аны эшләргә тиеш. Һәр гамәле өчен зур җаваплылык тоеп яшәүче гаҗәеп тырыш кеше ул. Нинди генә хезмәткә алынмасын, яратып эшли һәм җиренә җиткереп. Менә мин хәзер аптырыйм, хәзерге балачак белән безнең балачакны чагыштыру мөмкин түгел. Безнең балачакта ук вазифаларыбыз бар иде. Нәрсәгә синең көчең җитә, нәрсәгә син булдыра аласың, булмаганны булдырырга тырышасың. Син шуны эшләргә тиеш. Айдар Хафизов 1943 елның 20 маенда Битрәш районы Күн авылында туган. Кечкенәдән хезмәт белән тәрбияләнә. Мәктәптә укыган чагында ук көтү көтеп акча эшли. Авылда балта осталары да сезон белән исәпләсәк, менә бу көтүчеләр алган кадәр хезмәт хак алмыйлар иде. Ул иске акча белән булса да 1200 тәңкә аның акчасы бар иде сезонга. Балачактан җаваплылыкны үз истебезгә алып, уйлап, нәрсәдер эшләргә тырышу, менә бу ул шулай тәрбияләнгән. Мин эшсез тора алмыйм. Нәрсә булса да мин үземә шөгыль табам. Казанга килеп, Тульский булмады, Шуйский 25-кә 25 хромка гармун сатып алып кайттым. Ә мин уйныйдым итальян гармуннарда инде 4 яшемнән. Казан театр училищесын тәмамлый, артист булганчы төрле урыннарда эшли. Ленин исемендәге мәдәният сараенда режиссер, Курчак театрында администратор, филармониядә нәфис сүз остасы. Галиәскәр Камал театрына килүенә дә 40 елдан артык вакыт узган. Төрле яшьтәге һәм характердагы тормышчан образлар иҗат ителгән. Сәхнә телен минем иң яраткан, иң сөйгән эшем, шөгылем гомер буе моны укытты, бу орлыкларны салды миңа Габдулла Шамуков. Ул шул хәтле әдәбиятны белә иде. Бүтән шагыйрьләр белән ул шул хәтле язучылар белән элемтәдә үзе бит Пет институт бетергән, защищаться иткән кеше, ул бит галим кеше.
Әнә шундай бийек шәхесләрдә белем алгач, аларның шәхси үрнәгендә тәрбияләнгәч, ничек инде аларга охшарга тырышмыйсың, ди актер. Укыган елларны ул сагынып искә ала. Менә беренче айлардан алып, мин галеркага киренгә менеп утырам да. Бит параллель сәхнәдә бара репетициялар, чыга торган. Әле башланганы, аның репетиция бара, репетиционный залда. Мин галеркадан карыйм репетициялар. Мин белән ничек ул заманда спектакль ничек куелды. Бүген дә хәтерлим. Нинди режиссер ничек эшләде, ничек эшли, артистлар ничек спектакль туа. Миңа нәрсә кызык иде. Мин шушы әйберне йотып һәм саныйм, иң зур мәктәбем минем менә шул булган. Оларда техника, оларда құрал. Нәрсе? Японларға оттырған шикілді бұларға да оттырыбыз меканның енді. Рус патшасының жеңілуі күн кебек ашық, Нурвали Шамкаевич. Кешене гомер буе китаплар зата бара. Белем, тәрбия чыганага. Китаплардан башка тормышымны күз алдыма да китермим, ди артист. Укымыйча булмыйм, бүген көндә дә укыйм. Dünya klasiksin, Rus klasiksin, Tatar klasiksin. Bizning zamanda bu bik kirek әйбер иде. Онсыз булмый, онсыз син үсә алмыйсың. Дистеләгән рольләр һәр берсе үзенчә якын, хәтергә уелып калган. Берәр сәбәп тауып, яисә сәбәпсез килмичә калса. Мин һич оныта алмыйм менә шул. Әникелдәге әнинең төпче булган Сәйәрне беренче уйнаган роль. Бүген дә мин ул да бик якын. Шуннан соң мин һич инде соңгы әле күптән түгел уйнаган, төшеп калган репертуардан чыккан Курчак туендагы әйбит. Ул бит уңай образларны, ул бигрәк искәре образларны уйнау. Анда мөмкинлек зуррак, әгәр дә син аны эзләсәң. Мәхмүд Хәсәновның язгы ачаган романына нигезләнгән телевизион спектаклендә аеруча сагынып искә ала. Анда ул төп рольне, Иргали ролен башкарган. Анда бит бүтән театр артистлар төште. И шул вакытта ул бик зур сүзләр әйтте. Миңа уңайсыз булып китте. Укырчымыш шунылары әйтәм, барыбыз да уйнадык бит инде әйбәт, ни дип инде шулай дип шигъ яза идем. Барыбыз да уйнадыгыз шул дип, тып-тын утыр артистлар әйтә. Ә син яшәдең. Иң зур бәһа миңа шул булды. Чит ил әдәбиятын, тарихны шул кадәр бирелеп, нитеп укыйды. Айдар, ул үзенең безнең арада тырышлыгы белән аерылып тора иде. Һәм әлбәттә аның баянда уйнавы, ул инде безнең группабызның бер бизәге иде шикелле. Һәм гомумән тормышта Айдар Хафизов ул бик тырыш кеше. Ул нәрсәгә эшләр? Ул авылда ис алып чыкты. Анда тора. Менә инде хәзер бөтенебезне көнләштереп, кызыктырып, ул инде анда умарта асрый башлаган. Тагын әллә нәрсәләр. Ул кортларның эшләгәненә карап күзгә яшьләр килә. Алар нинди хезмәт сөючеләр алар, ни хәтле тырыш хезмәт итә торган диләр. Шутла, нигә тик утырасың, әйе. 27-30 ел чамасы эшкыйсың булар бу театр гармоны, шулар. Әле тагын күп еллар эшләргә насыйп булсын. Ләйсен Хаҗиева, Татарлар, Казан. Россия төбәкләрендә яңа мәчет, мәдрәсәләр һәр даим ачылып торса да, аларда динебез тарихы һәм ислам мәдәнияте музейлары әле бармак белән генә санарлык. Әмма Ульяновск шәһәренең Җәмигъ мәчетендәге ислам мәдәнияте музеенда бөек тарихлы һәм аянычлы язмышы булган динебезнең үткәне һәм бүгенгесе белән һәр теләгән кеше таныша ала. Өлкәнең татар мәдәният үзәге музеенда да дөнья халыкларының 20 теленә тәрҗемә ителгән изге Коръән китаплары саклана. Алар арасында моннан 100 ел элек басылганнары да һәм кулдан күчереп язылганнары да бар. Борынгы Сөмбөр төбәгендә сакланучы кабатланмас басмалар белән үз хәбәрчебез Рамис Сафин да танышып кайтты. Шәһәрнең үзәк мәчетендә динебез тарихы, Сөмбөр төбәгендә эшләгән имамнар турында материаллар туплап музей ачу Ульяновск өлкәсе мөфтие Сәүбән хәзрәт Сөләймановның күптәнге хыялы була. Аның бу теләген баш ахун Илдар хәзрәт Сафи улында куплап чыга. Яшьләребезгә җиткерәк күрсәтергә, аңлатырга
Шул нәрседен, чтобы аңнасына біз нинди булган халык, нинди халык икән, нинди кеше икәнлеген без аңлар, нинди біз милләт икәнлеген горурланыр өчен. Мөфтият җитәкчелеге үзләренең әлеге изге ниятләре хакында өлкә губернаторы Сергей Морозов белән очрашканда аңа да җиткерәләр. Ул үз чиратында аларга матди ярдәм дә вәгъдә итә. Һәм менә уртак теләк һәм зур тырышлык белән Сембернең бер гасырлык тарихы булган Үзәк мәчетенең подвалында Ислам мәдәнияте музее үз ишекләрен ача. Хәзер биредә мәчетләр тарихы турында гына түгел, бурынгы Сембернең имамнары хакында да бай мәгълүмат табарга була. Иң беренче итеп 1853 елда Агач мәчете була, беренче соборный мәчет Ульяновскийныкы була, Акчуриннар, Симбирска була, инде Акчуриннар салганнар. 1865 елда инде Таш мәчет уже аның орнына бастырыла. Менә шуннан соң инде безнең тарихыбыз башлана. Һәр елны яңа укучыларны алып килеп музейларны күрсәтәбез. Җәйкене балалар лагерен үткәргәндә балаларны да кертеп күрсәтеп, biz агнатып бирәбез. Ульяновскида гына түгел, өлкәнең бик күп авыл районнарында гомер итүчеләр дә музейга дистәләгән Коръән, борынгы фоторәсемнәр һәм дини китаплар бүләк итәләр. Бүген шуларның бер өлеше мәчеттәге музей киштәләренә куелган. Менә бу гарәпчә-русча сүзлек 1833 елда Казанда басылып чыккан. Кызганычка каршы, 3 томлык сүзлекнең бары тик беренчесе генә сакланып калган. Менә бу 1988-2002 елларда Ульяновск өлкәсе мөфтие булып эшләгән Әюп хәзрәт Дибердиевның шалмасы, чапаны һәм хутбә таягы. Алар да аның гаиләсеннән музейга бүләк итеп тапшырылган. Тагын китерәләр менә фотографияларны, намазлыклар, кумганнар, күлмәкләр, 1900 ел күлмәкләр дә бар. Әлхәмдүлилләһ, шөкер. Шунсы игътибарга лаек. Нинди генә чорлар булса да, Ленин туган Ульян шәһәренең үз мәчете, үзенең указлы мулласы булган. Әлбәттә инде хөкүмәт ул нәрсәләрне үз контроле астында алып барган. Менә бу йорт инде Аллага шөкер безнең 1956 елдан башлап Крупский 45-тә бу безнең йорт урнашкан иде. 1988 елга кадәр менә бу йорт мәчет булып эшләде. Аллага шөкер. Аның имамнары менә монда бар. Совет хакимияте елларында Ульян шәһәрендә манарасыз гына булса да, мәчет вазифаларын башкарган әлеге тарихи йорт бүген дә юкка чыкмаган. Ул халыкка хезмәт итә. Аны мөфтият Үзәк мәчет ишек алдына күчергән. Биредә бүген дә намазлар укыла. Шул йортта 1956 елдан башлап 1988 елга кадәр менә әби бабайларыбыз шул йортны бастырып, шул йортта намазларын укып торганнар. Сембер Ульяновск татарлары әлегелектән дини булган. Хәтта Совет хакимияте елларында да алар авылларда дистәләгән мәчетләрне саклап кала алганнар. Алар хакында өлкәнең мәдәният үзәгендәге музейда да бай материал тупланган. Сембер Ульяновск төбәге татарларының мәгърифәт һәм сәнгать музееның төп үзенчәлеге шунда. Биредә дини тормыш белән дөньяви тормыш тигез итеп яктыртылган. Шуңа күрә музей экспонатлары арасында бик күп кенә мәдәни тормыштан алынган чараларда һәм дини чараларда күрсәтелгән. Мисал өчен биредә бик күп телләрдә тәрҗемә ителгән Коръән китаплары булса, менә биредә инде Совет власти елларында чыгарылган газетлар һәм китаплар урын алган. Мондагы уникаль документлар белән танышырга, 100 ел элек басылып чыккан изге Коръән китапларын күрергә теләүчеләрнең саны еллап түгел, ойлап арта. Музейбыздагы иң кызыклы экспозицияләрнең берсе ул безнең Коръәннәр җыелмасы. Менә шушы экспозициядә 30 телдә Коръән куелган, 30 илдән 30 телдә чыккан Коръән куелган. Шушы экспозициянең иң кызык экспонатларының берсе ул 1911 елда язылган Коръән, кичкенә генә Коръән китабы, аның буе сантиметр ярым булса, иңе 1 сантиметр гына кичкенә генә бер китапчык. Еллар үтү белән инде ул әзрәк кибәдә. Музейның мәдәният үзәгендә булуы аеруча уңайлы, чөнки концерт-спектакль башланганча һәр кеше дә экспонатлар белән таныша ала. Хезмәт ветераны Фәридә Пашуларның берсе. Мин гел уйлый идем, араб телендә генә язылган Коръән дип. Ул безнең Коръән язылган икән, фин телендә дә, финский, француз телендә дә, татар телендә дә язылган икән. Азербайҗан телендә дә бар икән. Мин искитте. Әгузу биллаһи минәш шәйтанир раҗим. Бисмиллаһир рахманир. Мәдәният үзәге музейдагы экспонатларны арттыру, татар язмышына кагылышлы тарихи документларны туплау буенча да зур эш алып бара. Ел сайын 18 май Халыкара музейлар көнендә биредә бүләк итү көне уза. Ульяновскидан Рамис Сафин, татарлар.
Сез тотарлар тапшыруын карыйсыз программабызның икенче өлешендә. Буыннар чылбыры үзелми. Башкортстаннан Миләүшә Латыйпова. 10 ел дәвамында эшләп килүче Идел инструменталь ансамбль репертуарында 50-дән артык җыр санала. Олар арасында татар халык җырлары гына түгел, эстрада композициялары да бар. Дөнья күләм популяр җырлар татарча яңгырый. Бу яңа формат, без ышанабыз, безнең яшьләргә ул ошар. Һәм инде күрәсез, без башка җирдә үткәрсәбез, шундый яңа обстановкада. Яшьтән соң тормыш башлана гына. Башкортстанның Чакмагыш районында уешкан Идел халык инструменталь ансамбленең музыкантлары әнә шундый шигар белән яши. Аларның иң өлкәненә 92 яшь. Яшьләр дә калышмый. Чакмагышның дәртле күңелле музыкантлары һәм үзенчәлекле алым белән җырлаучы артистлары белән хәбәрчебез Миләүшә Латыйпова таныштырыр. Чакмагыш районында җыр-моңга гашык кешеләр саны бик күп. Биредә олысы да, кечесе дә сихри музыка дөньясына тартыла. Өлкән буын кешеләренә килгәндә исә кемдер дәвахана бусагасын ешрак тапый, ә кемдер гармон төймәсенә баса яки мандолина кылын чиртә. Мәсәлән, Идел халык уен кораллары ансамблендә катнашучылар. Әлеге төркемнең 300 елга якын тарихы бар. Югары һөнәри осталыгы өчен Идел ансамбленә 2002 елда халык исеме бирелгән. Бүген биредә 60 музыкант исәпләнә. Иделнең әгъзалары хаклы ялдагы укытучылар, инженерлар, икътисадчылар, мәдәният хезмәткәрләре. Кайчандыр төрле һөнәрләргә ия булуга карамастан, аларны җыр-моңга булган мөхәббәт берләштерә. 10 ел дәвамында эшләп килүче Идел инструменталь ансамбль репертуарында 50-дән артык җыр санала. Алар арасында татар халык җырлары гына түгел, эстрада композициялары да бар. Төрле яшьтәге тамашачы Идел уен коралы ансамбле башкаруындагы Сарман, Күбәләк, Орча, Идел буе кебек популяр көйләрне аеруча яратып тыңлый. Төркемдә 50 яшьтән өлкәнрәкләр катнаша. Скрипкада уйнаучы Наил Газизовка 92 яшь. Кызганычка каршы съемка вакытында бераз ширләп китү сәбәпле репетициягә килә алмаган. Аның каравы, музыкаль төркемдә аның кече сеңлесе дә бар. Римма Хайбрахманова сөйләвенчә, ул 6 яшеннән мандолинада уйнарга өйрәнгән. Без 9 баланың иң бәләкәсе мин 40 елга. Барыбыз да мандолинда, скрипкада, аккордеонда, бөтен синтезаторда да беләбез. Чакмагыш мәдәният йортында оешкан Идел музыкантлары атнасына 2 тапкыр репетициягә җыела. Ансамбльне дирижер, музыка укытучысы булып эшләп, бүгенге көндә лаеклы ялга чыккан Ринат Каримов җитәкли. Монда бит алар киләләр уйнарга гына түгел, бер-берсе белән күрешергә, сөйләшергә. Алар бит инде пенсионный возраст булгач, алар бер-берсе өчен үлеп торалар, бер-берсен яраталар. Әни минем үзе итальянда уйнап торган кеше булган, нәләем курайчы. Әни менә монда бас дип телләрне берәмләп йөпләп, әпипә киенең яртысын чыгара башладык. Чакмагыш музыкантларының шактый күптән пенсияда булуга карамастан ял итәргә ашыкмый. Идел инструменталь ансамбленең эшләп килүе күңелдә дәрт уята, яшәүгә ям һәм тәм өсти дип ассызыклый дәртле чакмагышлылар. Активный тормыш ул кешене яшәртә торган бер этәргеч. Менә үзмендә репетициягә дә бер дә калган юк, теләп киләбез. Оралашырга дип киләбез, чөнки моңлы кешеләр белән моңсыз кешеләр бер фикерләш була алмый. Ә моңлылар, алар бик теләп аралаша, чөнки аларны моң берләштерә. Өлкән коллегаларыннан яшь буын вәкилләре дә калышмый. Чакмагыш мәдәният йортында эшләп килүче Ядкәр вокал ансамбль егетләре күптән түгел Башкортстан Республикасы күләмендә узган музыкаль фестивальдә беренче премия лауреатлары булган. Бәйгедә алар Габдулла Тукайның Парад шигырына язылган җырны акапельна башкарган. Менә бу җырда йөрәккә үтешле сүзләре белән Тукай, Казан юллары, Казан манаралары күз алдына килә. Безнең коллективның җитәкчесе Гүзәл Әсгать кызы Табишева Самарада мәдәният университетын тәмамлаган. Һәм инде ул үз эшенең шул кадәр ки
профессионалы бик тиз арада үзенең кулына гармонын, баянын тотып, безгә тиз арада партитураларны өйрәтә, җырны 3 тавышка сала. Ядкәр вокал ансамбле 2012 елда оешкан. Узган елда аңа халык исеме бирелгән. 7 ел дәвамында республика күләмендәге төрле чараларда чыгыш ясап, күп санлы мактау грамоталарына ия булган вокал төркемдә Чокмагышның мәдәният йорты җитәкчесе Эльвир Халиков та катнаша. Бу Ядкәр ансамбленә бездә инде җегетләр генә йөриләр дип әйтәгәйме. Ядкәр үзе исемен әйтеп тора бит инде. Монда инде безнең яшь сыйфатлар дип әйтим инде. Яшьләр дә бар, 20 яшьтән алып инде 35 яшькә тиклем җегетләр йөрибез. Һәм инде алар яратып йөриләр, кастингка килгәндә инде алар кабул итәбез, тыңлайбыз, әгәр дә инде әз генә булса да инде җыр сәнгатен сөйгән, моңга бай булган кешеләрнең барысын да шушы ансамбльгә кабул итәбез. Дәртле иделчеләр дә, моңлы ядкәрчеләр дә Башкортстан районнарының мәдәният йортлары сәхнәләрен, Сабантуй яланнарын һәр вакыт бизәп тора. Бүгенге көндә 2 ансамбль дә репертуарларын баету өстендә эшли, яңадан яңа бәйгеләрдә катнашып, югары үрләр яуларга җыена. Миләүшә Латыйпова, Татарлар, Чокмагыш районы. Төмән шәһәренең элеккеге җиһаз фабрикасы бинасында альтернатив татар музыкасы яңгырады. Биредә татар яшьләре даими рәвештә җыела дисәк, ялгыш булмас. Бәйрәмнең төп кунагы төрле популяр җырларны татарчага тәрҗемә итеп җырлаучы Әдилә Әхмәтова. Заманча һәм популяр җырлар ярдәмендә яшьләр читтә яшәүче милләттәшләребездә ана теленә кызыксыну уятырга тели. Татар яшьләренә без дә кушылдык. Зинһар өчен кермә төшләремә, мин бит сине күптән. Төмәндәге Ташландык җиһаз фабрикасы бинасында рок, джаз, классик музыка яңгырады, ә инди-фолкны татар телендә кунаклар беренче тапкыр ишетәләр. Танылган кавер-версияләр башкаручысы Әдилә Әхмәтова аулак иш арасына Төмәнгә килде. Казанның альтернатив музыкантлары андеграунд стилендәге мәйданчыкларга күптәннән битараф түгел, аны башка төбәкләрдә ят итми. Татар мәдәнияте үзәгенең классик интерьеры урынына үзенчәлекле диварлар аерым бер мөхит тудыра. Татар яшьләре берлегенең әлеге чарасы яңа форматта үткәрелә. Бу яшь буында заманча идеяләр уяту максатыннан эшләнә дип ассызыклады иҗтимагый оешма рәисе Сәид Дусмөхәммәтов. Бу яңа формат без ышанабыз, безнең яшьләргә ул ошар. Һәм инде күрәсез, без башка җирдә үткәрсәбез, шундый яна обстановкада, лофт, хәзерге көндә ул бик трендлы. Яңа формат һәм заманча шәһәр киңлегеннән оештыручылар алмашка яшь буын көтә. Хәзер безнең буыннар алмашына. Һәм менә Төмәндә дә ул бик сизелә, чөнки 5-7 ел элек актив булган яшьләр, алар хәзер 30-га җиткән, аларның хәзер гаиләләре бар, балалары бар. Шуңа күрә алар иҗтимагый эшкә бик бирелми башлады. 1 елга берликнең эшчәнлеге бераз туктатып торылды, һәм без аны менә хәзер Сәид белән бергә аны яңартырга булдык. Менә яңа форматта фатирникны уздырабыз һәм монда яңа кешеләр җыелыр дип бик көтәбез. Әдилә Әхмәтова башкаруындагы танылган рус һәм чит ил хитларының кавер-версияләрен кунаклар көтеп алдылар. Ул берничә халык җырларында башкарды. Петербургтан Казанга күчеп килгән Әдилә Әхмәтова үзенең иҗаты белән татар телен популярлаштыра. Ул Грэмми премиясе турында хыяллана. Мин Төмәнгә үзем иҗади иткән җырларны алып килдем, һәм татар танылган җырларны җырладым, һәм минем танылган җырларга каверларын җырладым. Һәм бунысыга бик ошады, һәм мин дә бик шатмын. Оештыручылар куелган максатларына ирештеләр дисәк ялгыш булмас. Чарада татар яшьләр активистларыннан кала яңа йөзләр дә бар иде. Бу фатирник аша без күрсәтмәкче идек, что татар дөньясында, мәдәниятендә альтернатив форматлы музыкалар бар, алар һәм үсәләр. Идел үзәге Төмәндә тагын бер чара оештыра. 13 март көнне Татар мәдәният үзәгендә остазлык социаль проектының оештыручы һәм Төмән өлкәсе татар яшьләре берлегенең активистларының берсе Юлия Фәтхуллина белән очрашу узачак. Динара Хабибуллина, София Хайруллина, Татарлар, Төмән. Бүгенгә менә шулар. Иртәгә дә татарлар тапшыруын карамыйча калмагыз. Сау булыгыз.
Студиябызның бүгінгі қонағы Салауат көпірі журналының баш мұхарири Зилә Хөснетдинова. Зилә ханым, исәмсез? Исәмсез. Журналның бүгінгі көндәге мәсләге нидән гыйбарәт? Әңгәмәбезне шуннан башлыйгар. Салауат көпірі журналы әйтеп иткәнчә, инде күптән нәшер ителә, тиздән 30 яшь була безгә. Һәм ул беренче төсле татар әдәби нәфис басма. Әлбәттә, инде моннан 100 еллар элек Ак юл дигән балалар журналы ничәдер ел, күпмедер ел бастырылып чыккан. Муса Җәлил берничә ел шулай пионер каләмен эшләгән булган. Эшләгән булган. Ләкин төсле, матур, бизәкле басма без бердән-бер. Һәм хәзер төрле журналлар бар татар телендә, без бердән-бер түгел дип әйтергә кирәк, ләкин хәзердә һаман да укучыларыбыз, Аллага шөкер, бик күп.